Алдагы котлау сәламен без Тольятти шәһәренә юллыйбыз. Бүген үзенең 55 яшьлек юбилеен Николаевка районы Әхмәтлек авылында тулып үскән хөрмәтле милләттәшебез Сиддикова Дания Шамил кызы каршылый. Ынтылмаслык гомер бәйрәме белән ихластан аны якыннары Абдреева авылыннан Мустафиннар гаиләсе котлап иң җылы теләкләрен ирештерәләр. Якын кешебез Ашыровлар гаиләсендә 3нче яраткан балалары булып дөньяга туа. Мәктәпне тәмамлап үз теләге белән Сингели шәһәренең педагогия училищесында белем ала. Язмыш аны безнең абыебыз белән очраштыра. Үзләренең матур гаиләләрен корып, алар татулыкта һәм мәхәббәттә күркәм гомер кичерәләр. Алтын куллы, уңган хуҗабикә буларак, Дания апабыз инде 15 елга якын мәктәптә пешекче булып хезмәт итә. Аның шундый матур холыклы булуына без таң калабыз. Ул гомердә кеше рәнҗетми, авыр сүзләр әйтеп кәеф кешенекен төшерми. Гомере буе йөзендә бары елмаю балкый. Абыебыз белән еш кына безгә Абдреевага кунакка кайтып китеп йөриләр. Туганлык җепләрен өзмичә, матур яшәгәннәре өчен ике дөнья бәхет сәгадәте насыплар булсын аңа. Алда да шушылай матур аралашып яшәргә язсын иде. Яраткан кешебез. Бүген календарьнең иң матур датасы, үзенчәлекле көн. Син бөтен дөньяны үзеңнең барлыкка килүең белән нурга күмгән көн. Кадерле без, рөхсәт ит сине матур гомер бәйрәмең белән тәбрик итәргә. Исәнлектә, саулыкта, кыенлыклар күрмичә, балалыкларыңның рәхәтен күреп, озын-озак яшә. Абыебыз белән никадәр язган гомерләрегезне парак кошларда яратышып, күгәрченнәрдә гөрләшеп узыгыз. Без сине бик яратабыз һәм ешрак кунакка килүегезне көтеп калабыз. Апабызның кулларыннан алтын гына кыелмый. Аның матур йөзләреннән күңелсезлек тоелмый. Өйрәнгән ул гел елмаеп бу дөньяга карарга. Һәр вакыт алга омтылып яктылыкка барырга. Апабызга гомерләрнең озыннарын телибез. Аның хакта тик иң җылы сүзләр белән сөйлибез. Бәхетле бул, туган көнең шатлык кына китерсен. Аллаһының бәрәкәте мулдан булып түгелсен. Хөрмәтле Дания Шамиловна, юбилейлы туган көнегез котлы булсын. Бәхетле булып, алда да гомер кичерегез. Bulutlarga tasma uristirli yaşın, bulutlar üksep tüge aşı yaşın. Tuğanlıkның bir üzülse oraları, tizel olmaz erilip sıkırar yaraları. Tuğan bilen tuğan bulup yaşağı kirek, şatlık kilise kaygı tise tuğan direk. Tuğan bilen turmuş üzügürle bara, sabırlık hem tuğrı yürek tuğanlarga. Tuğan bilen tuğan bulup yaşağı kirek, şatlık kilse kaygı tise tuğan direk. Tuğan bilen turmuş üzügürlep bara, sabırlık hem tuğrı yürek tuğanlarga. Yaşın sıfat yuatsa da bulutlarını, bulmaz indi elektrey жылытпаны. Tuğan canlar tuğanlıklı yuğaltmasın, tuğan barda yatlar kilip yuatmasın. Tuğan bilen tuğan bulup yaşağı kirek, şatlık kilse kaygı tise tuğan direk. Tuğan bilen turmuş üzügürle bara, sabırlık hem tuğrı yürek tuğanlarga. Tuğan bilen tuğan bulup yaşağı kirek, şatlık kilse kaygı tise tuğan direk. Tuğan bilen turmuş üzügürlep bara, sabırlık hem tuğrı yürek tuğanlarga.
Яшен хаман болытларны күзләп йөри, болытларны рәнҗеткәнен әллә белми. Туган белән туганлашу күркәм гадәт, туган җебен эзмәгәнне көтә җәннәт. Туган белән туган булып яшәү кирәк, шатлык килсә кайгы тисә туган терәк. Туган белән тормыш үзе гөрләп бара, сабырлык һәм тугры йөрәк туганнарга. Туган белән туган булып яшәү кирәк, шатлык килсә кайгы тисә туган терәк. Туган белән тормыш үзе гөрләп бара, сабырлык һәм тугры йөрәк туганнарга. Туган белән тормыш үзе гөрләп бара, сабырлык һәм тугры йөрәк туганнарга. Сабырлык һәм тугры йөрәк туганнарга.